Yazarlar radyo toңашчылар достарыбыз. Yazarlar? Yazarlar. Sen bunu yazarlar diyorsun mu? Ne işliler Bunu soңгысы? uzışa yazarlar bunda. Orası sen bunda mı haber kilgen? Тутыралар инде алайса WhatsApp'ны. Şilekке жилек тутырган сыман. Selam ertenge şeyler. Men jilekni kızıl şülmekке jiyam. Şunday joylı malay. Kındırlıdan Рамилге тагы Хәерле рәхәт иртәләр сезгә. Мин җиләк җыярга бәләкәйдән яратам. Ята-ята җыям шуны. Берне дә капмыйм җыйганда дигәндер. Мин бик яратам җиләк җыярга. Әз генә мужик әзрәк җыя да ашый дигән. Мин җиләк тулмыйча юк, Алла теләсә, ял көннәрендә барырга иде. Әгәр җиләк калса инде дип язган. Махсус урыннарыгыз бармы? Серләшәсезме? Бүлешәсезме ул урыннарыгыз белән? Яисә бер кемгә дә сөйләмисезме ул урыннарыгыз хакында? Бармы монда? Теге башта бит инде үлә бетә каян җиләге җыялар? Әйе. Bir kategoriya җиләкчеләр. Аннары җир җиләге китәйме? Менә мәсәлән, җир җиләген үлеп яратучы җиргаймы? Каян җиләге җиргә исә китмәскә дә мөмкин. Менә шу категориялап хәтта. Әйе, кемдер Виктория ярата мәсәлән. Җир җиләген. Җыеп биргән. Сез нинди җиләк җыярга яратасыз? Сезнең өчен менә аермасы бармы аның? Әллә китте ходка алга таба барысын берәттәнме? Һәм нәрсәләр эшләтәсез дигән сорауга да җавап эзләгәле. Иртәнге шәйләр, сәлам җиләкле җәйләрдән. Җиләк бик күп быел, үзе эре, үзе кызыл. Без норманы тутырдык инде дигән. Кайнатмада кайнаттык, суыкка да кышка тыгып куйдык. Кичә хәл белергә кайткан җирдән Актаныш Пучы авылында туганнарым Ләйсән, Лүзия, Нургалиевлар гөрләшә җиләкләр тулганын сизми дә калганбыз. 1 сәгать ярым эчендә әле ул дигән Аллаһның хикмәте менә шулдыр инде дип фотоларында юллаган монда. Җиләк. Без туңдыргычка әзерләп куябыз, менә теге пакетлап я контейнерлап, теге мясорубкадан да чыгарып түгел, блендердан бәреп тә түгел. Менә ничек бар шулай? Аннары кышкы бер кичтә шуны заварка чәйнегенә уш тутырып җиләк саласың да, аның тәмлеге. Менә без беләбез дине, кайнатма ясыйлар җиләк белән. Менә шул теге чәйгә кушалар. Бер компот та. Компот, бер шундый үзенчәлекле рецепт кирәк булса. Язып бирегез, нәрсә эшләргә батаган, бер пирог монда. Җыелмаган җиләктән нәрсәләр эшләп булганын сорый сездән Илнар Йосыпов. Шуңа күрә языгыз әле, дуслар. Җыелмаган җиләктән. Юк, җыелды мине мәзәк, без җыйганык 3нче көн. Син нәрсә монда 3 сантиметр нәрсә күрсәтәсең син? Шундый савытка. Безнең авракта үсә. Аста гына. Димәк, үсми инде аның кадәр генә җыйган. Шәллә җыюы шул кадәр генә. Балалар белән җыйдык, анда Әким аша бетерде бөтенесен. 8 9 117 85 55 91 5.